магистрлар, докторлар болашак. Чөнки кызганыч Россияда андай стандартлар әле булмады. Без Сауд Арабистанга, Туркияга, Малайзия барга мәҗбүр калдык. Алла шөкер. Иншалла монда да безнең халыкара академиябыз булачак. Ул кайсы мәзһәбкә караячак? Ханафи мәзһәбенә. Бигрәк тә әлбәттә ханафи мәзһәбкә караячак. Хәтта Шейх Абдуразак Саади, ул да әйдәгез Абу Ханифа исемен кушик дип әйтә, ләкин уйлыйбыз әле. Әле исеме билгеле түгел. Президентыбыз шулай дип әйтә, Булгарская исламская академия. Ләкин татарча ул матур яңгырамый, теге бия. Менә исеме билгеле түгел дип әйттегез, ә андагы имам булачак, бу җитәкче буларак кемне билгеләячәк, бу билгелеме? Таҗетдинга сүзләр ярый, дөрес. Абдуразак Саади турында сүз алып барыла, ләкин бөтен Аллаһтан. Мөфти Талга Таҗетдиннең булу ихтималы юк дип әйтәсез. Юк, ул булмый, ул бит муфти. Мин анда килмәс кирәк, ректор ул башка. Аннан соң менә бу Болгардагы Ак мәчет мәдрәсе ачу һәм анда читтән килгән татарларга тарихыбыз, телебезне өйрәтәчәкләр дип әйткән идегез. Бу эш эшләнәме? Октябрь аенда, 8 октябрьдә ачылыш булачак. Сезне дә көтеп калабыз. Ачылышыбызда 6 айлык курсларыбыз булачак. Гарабча ул тасихул хуруф дип атала. Анда безнең президентыбызны без дәштек, шәһәрдек. Иншалла килсә бик шат булырбыз. 30-30га якын шәкертләр, хәзрәтләребез катнашачак. Сез бер ара Apple һәм Google şirketләренә хат язып, аларның эшләү системасына татар теленә тәрҗемә итүләрен сорарга җыенган идегез, бу эш эшләнәме? Без хат җибәрдек дә җавап ала алмадык. Әле җавап бирмәделәр. Җавап булмады. Өметләнәсез. Инде хәзер ничектер уйламадык та бу йортны. Кәми хәзер нәбитендә авылларда хәзер күбрәк олы яшьтәгеләр, урта яшьтәгеләр имамлык эш алып бара. Яшьләр бик килми дип әйтәләр. Менә бу яшьләрне җәлеп итү өчен аларны нинди чаралар күрергә җыенасыз? Хезмәт хаклары түләргә җыенасызмы? Ни эшләргә? Әлеге хезмәт хаклары турында сүз алып барылмый. Ләкин без былтыр, мисал өчен, 100 шәкерткә, 100 яшь имамга грант бирдек. Грант ул 180 мең. Минемчә авыл өчен ул бик әйбәт. Бу елда да андай грантлар булачак. Аннан соң бу академия без дә бу мәсьәләдә ярдәм итәчәкбез. Ассаламу алейкум. Кайф халукум сабахат ашшейх. Кайф халукум баракаллаһу фик. Кайф халукум. Алхамдулиллях. Иншааллах. Алхамдулиллях. Кайф халукум. Кайф асбахтум.